Акыллы белемгә омтылучан, зирәк, тапкыр укучыларыбыз биредә безнең студиябездә һәм, әлбәттә, экраннар каршында да. Шуңа да күрә без сезне барыгызны да сәламлибез. Эфирда Тамчы шоу интеллектуаль күңел ач тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Адилә Биктимирова. Хөрмәтле дуслар, ике команда бүгенге уенга әзер, әмма уенга күчкәнче алар белән танышырга кирәк һәм әйдәгез аларны бергәләшеп каршы алыйк. Бүгенге уеныбызның хуҗалары Казан шәһәренең Авиатөзелеш районында урнашкан 33 нче гимназия укучылары, егетләр һәм кызлар, әлеге алкышлар махсус үзегез өчен. Инде уен алдыннан да сораган идем, безнең тамашачылар да белсен, сез уенга әзерме? Әзер. Әзер. Кызлар, сез дә әзерме? Әйе. Егетләр, сез дә әзерме? Әйе. Әйе. Һәр як команда без җиңәбез дип килделәр. Әмма җиңү алдыннан нишләргә кирәк? Тырышырга. Тырышырга кирәк. Сорауларга дөрес җавап бирергә. Әмма безнең тапшыру башында без сезнең белән танышабыз һәм сезнең исемнәргә күчәбез. Егетләр, кызлардан башлыйбыз, шулай бит? Кызлар, рәхим итегез. Минем исемем Камилә. Минем исемем Әминә. Минем исемем Римма. Безнең команданың исеме Йолдызлар. Римма, Әминә һәм Камилә, сез Йолдызлар командасы. Ни өчен Йолдызлар? Әйдәгез бу сорауга егетләр җавап бирсен. Егетләр, ни өчен сезнеңчә кызлар Йолдызлар дигән исемне алдылар? Алардан сорамалы. Алардан сорамалы. Сорадык, менә хәзер сезгә күчтек. Ни дә булса фикерләр бармы? Менә карыйк әле, үзләре чибәр, үзләре матур, үзләре чыннан да йолдызлар кебек балкып тора, шулаймы? Әйе. Шуңа да күрә алар йолдызлар, кызлар, әлеге алкышлар егетләрдән, махсус сезнең өчен үзегездән дә. Бүгенге уенда сезгә уңышлар телим. Җиңәр өчен нәрсә кирәк? Монысын егетләрдән сорамыйм. Әйдәгез, үзегез җавап бирәсез. Тырышырга. Тырышырга. Әминә, нәрсә кирәк җиңәр өчен? Җавапларга дөрес. Сорауларга дөрес җаваплар. Әйе, Рима һәм синеңчә? Нәрсәдер кирәктер ул җиңү өчен. Яхшы кәеф кирәкме? Әйе, яхшы кәеф. Яхшы кәеф билгеле һәр эштә дә э, юлдаш булып тора һәм шуңа да күрә сезгә тагын бер кат уңышлар телим һәм егетләр сезгә күчәм. Сезнең исемегез, команда исеме? Минем исемем Хәмзә. Минем исемем Камил. Минем исемем Хәсән. Ни өчен егетләр сез батырлар командасы? Чөнки курыкмыйбыз. Бер нәрсәдән дәме? Юк. Әмма бу уенда гына сез батырлармы? Юк. Мәктәптә дә сез батырлар дип йөрисез? Әлбәттә. Үзара сез дуслармы? Әйе. Әйе. Бердәм дус булу кирәкме уенда? Булышамы ул сезгә? Кирәк. Әйе. Димәк, сез бердәм команда. Бүгенге уенда сезгә шулай ук уңышлар телим. Җиңү өчен сезгә нәрсә кирәк? Курыкмаска. Ә сез инде курыкмыйсыз. Димәк, сез инде яртылаш җиңүчеләр. Шулай. Сөйләштек. Карап карарбыз. Хәсән, Камил һәм Хәмзә, алкышлар сезнең өчен. Җиңү турында сөйләшкән идек, нәрсә кирәк икән? Әлеге сорауга да җавапларны эзләп карадык, ачыкладык. Әмма эш бик гади. Җиңү өчен баллар саны күбрәк булырга тиеш. Һәм инде әлеге эштә дә безнең җаваплы кешебез бар, мөхтәрәм экспертыбыз. Аның белән дә таныштырып китәм сезне, хөрмәтле тамашачылар һәм, әлбәттә, уенчылар. Уен дәвамында безнең белән бергә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының бүлек мөдире, филология фәннәре кандидаты Ләйсән Атлас кызы Гайфуллина. Хөрмәтле укучыларыбыз, телевизор караучыларыбыз, беренче чиратта сезнең барыгызны да яңа уку елы башлануы белән һәм Тамчы шоуның сезоны ачылуы белән тәбрик итәбез. Һәм инде сезгә яңа уку елында һәм бүгенге бәйге барышында яңа уңышлар, ачышлар, табышлар телибез. Хәерле сәгатьтә, укучылар! Тамчы шоу интеллектуаль күңел ач тапшыруның беренче турын башлап җибәрәбез һәм хөрмәтле дуслар, игътибар экранга дип әйтәсе килә, чөнки әлеге өлештә без сезгә экраннарда саннар тәкъдим итәбез. Саннар артында темалар яшеренгән, әлеге темаларны берничә мизгелгә без сезгә күрсәтербез, аларның кайда урнашканын истә калдырырга тырышыгыз. Чөнки соңыннан саннарны, ягъни темаларны сез үзегез сайлап алачаксыз. Сөйләштекме? Әйе. Сораулар бу өлештә кабатланмый. Шуңа да күрә моны да истә тотарга кирәк. Һәрбер дөрес җавап бер балл белән бәйләнә һәм бу өлештә сезнең алтышар балл туплау мөмкинлегегез булачак. Әлеге мөмкинлекне кулдан ычкындырмас өчен игътибар экранга һәм бүгенгә әзерләнеп куелган темалар. Зоология, ботаника, аваз ияртемнәре, Казан, Фәнис Яруллин иҗаты, география, мультфильмнар, милли ашлар, шәхесләр, музыка, инглиз теле һәм татар теле. Беренче тур сораулары сезнең каршыгызда һәм сезнең өчен билгеле бонус. Чөнки 12 сорауның барысы да ачык, иң җиңелен сайлап алыгыз хәзер, иң җиңеленә җавап бирегез. 12. Димәк, 12 тема һәм без кайсы темадан башлыйбыз? Татар теле темасыннан башлыйбыз. Хөрмәтле дуслар, игътибар сорау. Кайсы сүз сыйфатның кимлек дәрәҗәсендә? Аппак, сарырак, яшькелт, җете кызыл. Татар теле темасыннан башлап җибәрдек. Кимлек дәрәҗәсендәге сыйфатын танып алырга кирәк сезгә. Әлеге тема танышмы? Әйе. Яшькелт. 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 Барыгыз да кабатладыгыз, ә димәк, сез бер-берегез белән килешәсез. Карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Ул аерым төс белән билгеләнгән. Һәм менә яшькелт сүзе яшькелт төс белән дә билгеләнгән. Җавап дөрес һәм уенның беренче баллы нәкъ сезнең якта, Батырлар командасы. Йолдызлар сынатмаска кирәк. Сынатмаска кирәк, темпны алдык. Икенче. Икенче шакмак һәм бүген биредә яшеренгән тема карыйбыз. Экранга ботаника һәм фото сорау. Кайсы яшелчә пасленчалар гаиләлегенә керә? Ул нәрсә? Сезнең каршыгызда 4 фото рәсем. Һәрберсендә яшелчәләр бирелгән һәм сезнең өчен сорау шулай ук экранда. Пасленчалар гаиләлегенә керүче яшелчәне атарга кирәк. Бакча эшләрен искә төшерә кызлар. Өченче. Димәк, өченче санны сайлап алдыгыз сез. Нәрсә сурәтләнгән? Баклажан. Баклажан. Һәм сезнеңчә ул басончылар гаиләлегенә керә. Баклажан үстергәнегез бармы? Бар. Бармы? Җәй көне уңышлар ничек? Әйбәт. Әйбәтме? Баклажаннар булдымы? Булды. Тагын нәрсә үстердегез? Помидор, кыяр. Ә менә сез аларны э, утыртканда, аларның кайсы гаиләлеккә кергәнен э, уйлыйсызмы? Юк. Юкмы? Ашаганда, үстергәндә чыннан да әлеге белемнәр бәлки мөһим дә түгелдер. Ә инде безнең уенда әлеге белемнәр бер балл китерергә мөмкин. Шуңа күрә карыйбыз экранга. Экранда дөрес җавап бар. Баклажан өченче сан белән бирелгән. Һәм афәрин, бер балл сезнеке. Егетләр, сезнең чират. 11. 11 сан, без менә шулай арттан киттек. Һәм шулай ук телләр темасы белән дәвам итәбез. Ялгышмасам, биредә бүген инглиз теленә багышланган сорау. Апа сүзе инглиз теленә ничек тәрҗемә ителә? Sister, son, grandma яисә brother. Sister. Кабул иттек сезнең җавапны, карыйбыз, дөрес җавапны беләбез. Дөрес җавап экранда һәм бер балл сезнеке. Кызлар, сез кайсы теманы, кайсы шакмакны сайлыйсыз? Беренчене. Беренчене. Карыйбыз экранга. Игътибар, зоология һәм янә фото сорау. Кайсы җан иясе саваннада яши? Ул нәрсә? Саваннада яшәүче җан иясен танып алырга кирәк сезгә. Икенче, жираф. Жирафны сайлап алдыгыз сез, карыйбыз экранга. Тиз арада тикшерәбез җавапны. Җавап, әлбәттә, дөрес, бер балл сезнеке. Егетләр, алга таба да сездән дөрес җаваплар көтәбез. Өченче. Өченче. Сан һәм бүген биредә Шулай ук татар теленә керүче э, тема аваз ияртемнәре. Кайсы аваз ияртеме елауны белдерә? Мышык-мышык, шырык-шырык, келт-келт яисә лач-лыч. Беренче. Кабул итәбез. Карыйбыз. Рәсән, каян беләсез, елаганыгыз бармы? Шул мышык-мышык елаганыгыз бармы? Елаганым бар. Бар, билгеле. Ә, ничек тә булса сез аны тасвирладыгызмы? Ну, елаганда бераз искә төшә инде, ничек анда елыйсың. Димәк, күңелсез шулай. Ярар, кабул иттек сезнең җавапны. Җавап дөрес һәм бер балл сезнеке. Инде хәзер елмаер өчен дә сезгә бер сәбәп булды, чөнки бер балл сезнең командагыз файдасына китә. Кызлар. Җиденче. Җиденче. Мультфильмнар. Бремен музыкантлары мультфильмы геройлары арасында кайсы җан иясе бар? Ат, әтәч, сыер, дуңгыз. Мультфильмнар турында сүз алып барабыз без тапшыруыбызда һәм безгә Бремен музыкантлары мультфильмы геройларын искә төшерергә кирәк. Икенче әтәч. Димәк, икенче сан белән бирелгән әтәч Бремен музыкантлары мультфильмында бар. Карыйбыз. Тикшерәбез. Җавап бар. Өстәмә фото сурәт тә бар әлеге мультфильмнан иллюстрация. Һәм сезнең җавап дөрес. Егетләр, алга таба. Тугызынчы сан. Тугызынчы санны алабыз. Унынчыны төшереп калдырдык, шулаймы? Ни өчендер калды, әмма аңа да әйләнеп кайтырбыз. Шәхесләр. Танылган татар шәхесе Фәрит Яруллин һөнәре буенча кем? Язучы, журналист, рәссам яисә композитор? Композитор. Композитор. Кабул иттек сезнең җавапны. Карыйбыз экранга. Танылган композитор Фәрит Яруллинның фотосурәте дә бар экранда. Сезнең җавап дөрес һәм кызлар сезнең чират. Игътибар экранга. Дүртенче. Дүртенче санны сайлап аласыз сез бүген биредә. Мәркәзебез Казан турында сорау. Хәзерге Бауман урамы элек ничек аталган? Болак яры, Хан төрбәсе, Зур урам, Нугай юлы. Нугай юлы. Җавап экранда дөрес итеп билгеләнгән, ә димәк, бер балл сезнеке. Чыннан да, Казан ханлыгы чорында ул Нугай юлы дигән исемне йөрткән, соңыннан тагын да алыштырган. Ә инде бүгенге көндә без аны барыбыз да Бауман урамы итеп беләбез, таныйбыз һәм, әлбәттә, яратабыз. Шулаймы? Дәвам итәбез, егетләр. Ун. Ун. Карыйбыз. Музыка. Әлеге тавыш кайсы музыка уен коралыныкы? Игътибар. Биергә мөмкин. Менә кызлар, менә кызларда кәеф. Кызларда кәеф бар. Егетләр, әйдәгез сез дә кушылыгыз. Эх, дәртле дә көй иде, әмма э, Көй тәмам, тавышлар тәмам. Э, дүрт вариант җавап бар. Гитара, балалайка, рояль яисә флейта. Әйдәгез, уйлыйбыз. Гитарага ошаганмы? Балалайкага ошаганмы? Бәлки фортепиано, э, рояльме яисә флейтамы? Балалайка. Карыйбыз, тикшерәбез җавапны. Җавап дөрес, менә шулай музыка уен коралларында уйнамасагыз да җавапны беләсез. Ә, димәк, белемнәрегез киң, тирән, карыйбыз һәм күчәбез кызларга. Бишенче. Бишенче сан. Сезнең өчен махсус ачабыз әлеге сорауны. Фәнис Яруллин иҗаты. Кайсы әсәрне Фәнис Яруллин язган? Ак төнбоек, Буранда, Сылтау, Өч Мәхмүт. Әдәбият дәресләрен искә төшерәбез. Фәнис Яруллин язган әсәрне танып алырга кирәк сезгә. Ак төнбоек. Ак төнбоек карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Игътибар, ул экранда бер балл сезнеке. Шәриф Камалның, Гомәр Баширов һәм Ибраһим Газинең әсәрләре дә бирелгән иде вариантлар буларак, әмма сезнең җавап дөрес. Егетләр. Алты. Алты. Алты һәм сигез калган иде. Алтыны сез сайлап алдыгыз. География. Кайсы географик объект күл? Памир, Гренландия, Танганьика, Килиманджаро. Танганьика. Танганьика. Карыйбыз экранга. Дөрес җавапны беләбез, җавап дөрес, егетләр афәрин. Кызлар, сезгә күчәбез. Әлеге турның соңгы соравы калып бара, ул да булса Милли ашлар. Кайсы ризык француз халык ашы? Эклер, маффин, талкыш кәләвә, коймак. Эклер, маффин, талкыш кәләвә, коймак. Эклер. Эклер дип уйлыйсыз сез, карыйбыз экранга. Татлы әйберләр яратасызмы? Димәк, бу тема сезгә таныш, шуңа да күрә дөрес җавапны алдык үзегездән. Егетләр һәм кызлар, сөенечле хәбәрләр бар. Беренче тур тәмам. Һәм әлеге тур нәтиҗәләре буенча сез алтышар балл тупладыгыз бер дә ялгышмыйча. Үз-үзегезгә көчле алкышлар. Тапшыруыбызның икенче турын башлап җибәрәбез һәм әлеге өлештә без катнашучыларга гадәттәгечә логик сораулар әзерләп куйдык. Әлеге логик сорауларны без видео язма рәвешендә танылган шәхесләрдән алабыз. Һәм инде бу очракта дөрес җавап 2 балл белән бәйләнә, шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Бүгенге уенга сорауларны Төркиядә яшәүче милләттәшебез Искәндәр Закиров һәм блогер Илназ әзерләделәр. Сорауларны компьютер үзе сайлап алачак. Кызлар, бу өлештә сездән башлыйбыз. Игътибар экранга. Минем соравым шундыйрак. Измирның уртасында нәрсә урнашкан? Сүз уңаеннан, Татарстандагы Әлмәтнең уртасында да нәкъ менә шулай бер бар. Измирның уртасында нәрсә урнашкан? Сүз уңаеннан әйтеп китте безгә Искәндәр, Татарстанның Әлмәт уртасында да нәкъ менә шулай бер бар. Нәрсә турында сүз бара? М хәрефе. Кабул иттек җавапны, карыйбыз экранга. Икесенең уртасында да М хәрефе бар. Җавап дөрес, 2 балл сезнеке. Һәм әлеге алкышлар шулай ук сезгә. Егетләр, сез әзерме? Әйе. Чираттагы видео сорау сезнең өчен. Илназ Кызык-мызыктан Тамчы шоу тапшыруының катнашучыларына кайнар сәлам! Инде без барыбыз да, дуслар, авылны яратабыз, авылны хөрмәт итәбез. Шул сәбәпле минем дә инде әлеге соравым авыл темасына бәйле. Инде шундый җайлы гына, җиңел генә сорау, ничек уйлыйсыз, әтәч үзен кош дип атый аламы? Блогер Илназ Кызыкмызык безгә шундый сорау әзерләп куйды, әтәч үзен кош дип атый аламы? Әйе. Карыйбыз экранга. Әлбәттә инде безнең әтәч үзен кош дип атый алмый, чөнки ул сөйләшә белми. Сез инде бу сорауга дөрес җавап биргәнсездер дип ышанып калам. Рәхмәт. Сорауга игътибар итсәк, әтәч үзен кош дип атый аламы? Димәк, ул үзе кош дип әйтергә тиеш, әмма андый сәләте юк, билгеле, сөйләшә алмый. Кызганыч, бу өлештә бал туплый алмадыгыз, әмма алга таба, алга таба. Ике тур көтә безне һәм барыгызның да бал туплау мөмкинлеге булачак. Ә инде ике турдан соң исәп 8-гә 6, кызлар әлегә алда, Йолдызлар командасы һәм Батырлар командасы. Алкышлар үз-үзегезгә. Без күчәбез өченче турга. Тапшыруыбызның өченче турын башлап җибәрәбез һәм әлеге өлештә без катнашучыларга рәсемнәр әзерләп куйдык. Әлеге рәсемнәр ярдәмендә без аларның хәтер сәләтен тикшереп карарбыз. Нибары барлык рәсемнәрне карап чыгып, истә калдырып, бер сорауга җавап бирергә кирәк. Дөрес җавап өчен бер балл бирелә командаларга. Егетләр, сездән башлыйбыз. Алты рәсем карап чыгарсыз. Соңыннан сорау булачак. Сорауга дөрес җавап бирәсез икән, бер балл сезнеке. Рәсемнәр тәмам, игътибар, сорау. Бишенче рәсемдәге авокадо янында ничә яфрак санадыгыз? Ике. Ике. Ике дип уйлыйсыз сез, карыйбыз экранга. Экранга игътибар итәбез. Бишенче рәсемне табабыз һәм чыннан да авокадо янында ике яфрак бар, бер балл сезнеке. Афәрин, кызлар, чираттагы сорау сезнең өчен, чираттагы рәсемнәр махсус сезнеке. Рәсемнәр шулай ук тәмам һәм сезнең өчен дә сорау әзер. Дүртенче рәсемдәге бал кортының чиләкләре нинди төстә иде? Кызыл төстә. Кызыл төстә дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга. Экранда. Табабыз дүртенче рәсемне, бал кортын күрәбез. Аның чыннан да чиләкләре бар, алар кызыл төстә, бер бал сезнеке. Афәрин! Һәм бу алкышлар үз-үзебезгә. Өч турдан соң гомуми нәтиҗә 9-га 7. Әлегә кызлар командасы алда, әмма безне хәл иткеч дүртенче тур көтә һәм барысы да үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Тапшыруыбызның хәл иткеч дүртенче турын башлап җибәрәбез. Ә димәк, берничә мизгелдән җиңүче исеме билгеле булачак. Әмма аныңча биремебез бар. Хөрмәтле дуслар, без сезгә бер минут вакыт тәкъдим итәбез. Һәм шулай ук экрандагы сүзләрне. Сезнең төп бурычыгыз үзара командагызда сүзләрне аңлатырга. Кем аңлата, кем аңларга тырыша, үзара хәл итәсез, сөйләшәсез, анысы безнең өчен мөһим түгел. Иң мөһиме, сезнең фикерләү сәләтегез, тизлек һәм шулай ук берничә шарт та бар. Тамырда сүзләрне без әйтмибез һәм шулай ук туры тәрҗемәсен дә әйтмибез. Барлык сүзләр бер тема белән берләшкән булачак, ул да сезгә ничек тә булса булышыр. Бүген без транспорт турында сүз алып барырбыз һәм транспортка бәйле булган төрле сүзләр очрарга мөмкин. Аңлашыламы? Әйе. Кызлар, ялгышмасам, сездән башлыйбыз. Сездән башлыйбыз әлеге уенны кайсыгыз аңлатачак? Мин. Димәк, Әминә, син каласың үз урыныңда. Рима һәм Камилә, сезне чакырабыз э, студиябез түренә. Рәхим итегез. Ул машинада яки автобуса, автобуста утырып баручы кеше. Э, Пассажир. Пассажир. Анда машиналар да йөри, өйләр дә бар, э, кешеләр дә йөри. Дом исеме башта ул сүз, аннары аннары Алга дип әйтергә мөмкинсез. Алга. Алга. Аның белән машинаны машинага салалар да, шу Бензин. Кабул иттек. А, аннан самолетлар очып китә. Аэропорт. Кабул иттек. Ан, машинада яки транспортта дүрт э, Соңгы сүз, вакыт тәмам, әмма аңлатырга мөмкин. э, дүрт түгәрәк кара Колесо. Татарчасы? Тәгәрмәч. Тәгәрмәч. Әфәрин, кабул иттек. Егетләр, ял иттегез, көч җыйдыгыз, әзерләндегез. Сезнең чират килеп җитте. Әзермесез? Әйе. Кайсыгыз аңлатачак? Мин. Хәмзә, син каласың, Хәсән һәм Камил, рәхим итегез. Студиябез түренә менә бит алар, егетләр. Әфәрин. Анда машиналар туктый. Остановка. Стоянка. Парковка. Стоянка. Анда Двор. автобуслар да туктый, бөтен әйберләр туктый. Аннан соң китәләр шуннан. Остановка. Бәлки башкача аңлатырга мөмкиндер. Э, Анда төрле төсләр бар. Өч төс бар анда. Анда секунд. Светофор. Кабул иттек. Анда поездлар китә. Вокзал. Кабул иттек. Э, Машинаның арты, арткы җирендә анда әйберләр салыла. Багажник. Багажник. Әйе. Э, Шул кеше машинаны йөртә. Машинаны, э, ләкин бөтен әйберләрен. Водитель. Юлчы. Юлчы. А, юк. Анда Шофер. Кабул иттек. э, шул акча түлисең дә ул китә бер җиргә. М- Шул кеше э, Такси. ан- Кабул иттек. Әйе. Э, Шул ма- э, машинаны кертәләр. э, Парковка. Анда машинаны Соңгы сүз. э, гар- э, Гараж. Әйе. Кабул итмибез бит инде, Хәмзә. Гараж дип әйткәч. Ярар. Хөрмәтле дуслар, инде хәзер җиңел генә сорарга мөмкин, чөнки сезнең өчен әзерләнеп куелган сораулар, биремнәр барысы да тәмам, сез аларны йөреп чыктыгыз, дөрес җавапларны бирдегез, кайчак ялгыштыгыз, әмма уен ничек тә булса тәмам һәм безнең нәтиҗәләр белер вакыт килеп җитте. Моның өчен сүзне экспертыбызга тапшырабыз. Укучылар, дүртенче турда безнең Йолдызлар командасы 4 балл туплады, ә Батырлар командасы 6 балл туплады. Гараж сүзе буенча безнең монда төрле фикерләр булды. Алай да инде безнең команда җиңде. Алар бер-берсен аңладылар. Майлар, шуның өчен без тулы 6 балл бирергә булдык. Рәхмәт сезгә. Шуның өчен дә безнең тапшыруыбызда экспертыбыз бар. Нәкъ менә ул ачыклык кертә, ул һаман да дөреслек ягында. Мин дә әлеге фикерне кабул итәм, чөнки бүген бездә 6 җиңүче, 6 батыр кеше дип әйтик, 6 йолдыз дип әйтик. Алар бүген җиңүчеләр. Котлыйбыз сезне, Йолдызлар командасы һәм Батырлар командасы. Хөрмәтле дуслар, әйткәнемчә, бүген бездә икеләтә җиңү, икеләтә сөенеч, икеләтә бәхет. Без командаларны котлыйбыз. Рима, Әминән, Камилә, Хәсән, Камил һәм Хәмзә, сез бүген җиңүчеләр. Котлыйбыз сезне тагын бер кат. Һәрвакыттагыча бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшыруыбызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәт улы Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры да сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга да зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Ә бүгенгә без эшебезне тәмамлыйбыз һәм киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз, акыллы булыгыз. Сау булыгыз!